Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Хәле авыр, әмма тотрыклы. Төркиядә аварияга юлыккан шәһәрдәшебезне Россиягә алып кайттылар. Биек үлән янып китәргә мөмкин. Хуҗасыз территориядәге үләнне кем чабарга тиеш? Бүген җәмәгать транспортында билетсыз йөрүчеләрен тикшерделәр. Бу хакта Римма Әхмәтова. Төркиядә аварияга юлыккан шәһәрдәшебез хакында сөйләгән идек. Илдус Шайхуллинны самолет белән Россиягә алып кайттылар. Хәзер ул Санкт-Петербургта гадәттән тыш хәлләр министрлыгы клиникасында ята. Шәһәрдәшебезнең хәле авыр, әмма тотрыклы. Сигезгә төшерәбез. Илдус Шайхуллин 25 июль көнне Төркиядә аварияга эләгә. Туганнары аңа операциягә 2 миллион сум акча җыеп җибәрәләр. Самолет белән кайтарту өчен төрек авиалинияләре тагын 800 мең сум акча сорыйлар. Безнең каналда сюжет чыккач, әлеге гаиләгә ярдәм итүчеләр дә булды. Илдус Шайхуллинны алып кайту чыгымнарын МЧС үз өстенә алганлыктан, әлеге акчалар аны дәвалауга тотылачак. Табиблар әйтүенчә, ул әле 1 еллап аякка баса алмаска мөмкин. Бик булып үскән үләннән яңгын чыкмасмы дип шалтыратты безгә бер юлы берничә кеше. Шауда каралмаган урыннар күпме, аларны кем җыештырырга тиеш, үләннең биеклегенә нинди таләп куела, хәбәрчеләребез ачыклады. Бу җәйдә Шалода каралмаган җир биләмәләре шактый күп. Мисалга 58-59 комплекслар арасындагы басуда үлән кеше биеклегенә җиткән. 38 комплекстагы участокында җәй буена бер тапкырда чапмаганнар. Шәһәрдә мондый урыннар берничә дистәгә җыела. Шәһәр яшелләндерү предприятиесендә аңлатуларынча, бу кадастр планы буенча беркемгә дә беркетелмәгән актаплар. Алар идарә компанияләренә йортлар арасындагы территорияне бүлгәндә шулай калган. Ә йорт тирәләрен торак коммуналь хезмәтләр җыештыра. Үлән чабуның үз тәртибе бар. Высота травостоя должна быть от 6 до 8 сантиметров, не выше, значит, согласно правилам и норм. Поэтому мы старались все везде выкосить. Дело в том, что согласно правил, значит, мы должны тут же в течение 2 дней скошенную траву убирать. Үлән кайбер урамнарында басып киткән. Камал бульварында узган атнада үләннең биеклеге кеше буе иде. Халык сорагач, үзенең территориясе булмаса да, яшелләндерү предприятиесе аны чабып атты. Әмма алар бөтен шәһәрне кылачлый алмый шул. Римма Әхмәтова, Константин Величко, Алексей Иванов, Яңалыклар. Бүген шәһәр җәмәгать транспортында билетсыз йөрүчеләрне тикшерделәр. Рейдны башкарма комитетының транспорт бүлеге оештырды. Контроль төркемендә полиция хезмәткәрләре дә бар иде. Тикшерү иртәнге сәгать 7-дә башланды һәм бер юлы берничә урында барды. Тынычлык проспектындагы райисполком тукталышыннан безнең хәбәрчеләребез сөйли. Пассажир билетны автобуска кергәндә үк я бер тукталыш узганчы алырга тиеш. Әмма бу таләпне күпләр үтәмми. Шаллы халкы юл бәясен чыкканда гына түләргә күнеккән. Салонда кондуктор булмагач, акчаны шоферга бирәләр. Авыррак инде. Авыррак. Ә ничек яхшырак булыр иде? Ничек кушалар шулай яхшырак инде? Ә кергәндә үк алмыйлармы кешеләр билетны? Кайбер сала, күбесе алмай. Бу юлы контролерлар күпчелек кисәтү ясадылар. Билет алырга теләмәүчеләр аз булды. Куяннарны полиция хезмәткәрләренә тапшырдылар. 40 автобус тикшергәнбездер. Әйе, аларның араларына менә шул теләмәүчеләрнең 28 булгандыр. Икесен инде кирип сөйләшүләр алып бардылар инде. Ләкин инде без алар янында басып торып инде водительгә алып барып аларны түләргә тырышыгыз дип түләттек инде. Түләргә тырыштык. Ә менә түләмәүчеләр икесе инде нидә булды инде. Алар аңлатучылар алып барды. Пассажирларның күпчелеге тикшерүгә тыныч карый. Тәртип һәр җирдә кирәк диләр алар. Теләк тәкъдимнәрен дә белдерәләр. Кондуктор булса еще да әйбәт. Билет сатырга иде. Водитель монда руль генә барып бирә. Автобуслар белән яхшы руль итеп. Транспорт идарәсе мондый рейдларны һәр дүшәмбедә уздыра. Бу араларда контроль ешрак та булырга мөмкин. Билетсыз йөргән өчен 300 сум штраф каралган. Римма Әхмәтова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Россиянең иң ире җитештерүчеләренең берсе Шаллы бройлер Мусабай завод авылында яңа предприятие ачарга җыена. Әмма җирле халык бу яңалыкка бик үк шат түгел, кешеләрне эш сорау борчый. Төзелеш аркасында буага юл ябыла, заводтан сасы ис килергә мөмкин. Яңа предприятиедә завод кешеләренә эш урыннары булмый дип уйлыйлар алар. Чынлап та бу шулаймы, хәбәрчеләребезне тыңлыйк. Шаллы бройлерның яңа заводы әле төзелә башламаса да, юл салырга инде керешкәннәр. Авыл халкының бер өлеше булачак күршеләргә шат түгел. Беренчедән төзүчеләр буага юлны ябачак. Балык тотып су куенып булмаячак дип уйлыйлар. Җитәкчелек белдерүенчә, буага хәтта 2 юл булачак. Завод буадан 1 чакрым ераклыкта урнаша. Шулай булгач, бу курку юкка. Янәшәдә зур предприятие булуның өстенлекләре дә юк түгел. Моны аңлаучылар бар.
Можно мясо не на в челный бройлер туда за город не ездить. Сюда можно приехать. Рабочие места есть. Что еще? Удобно, инфраструктура будет развита, цена, дома в цене поднимутся, люди сюда потянутся, а то вот в Челнах та сторона в сторону Боровецкого развивается, а в нашу сторону не развивается почему-то. Тагын бер шик начар ис, әмма бу да юкка дип ышандыра белгечләр. Заманча производствода сасы ис чыкмый. Чаллы бройлер кышчылык фабрикасының ризыкларын сатып алучылар да моны раслыйлар. Здесь запаха не бывает. Продукция нравится. Не знаю, откуда такая жалоба. Мы не чувствовали запах здесь, да? Сколько бываем, никогда. Приезжаю часто, покупаю часто. Продукция хорошая. Запах, насчет запаха ничего не скажу. Я не слышу. Все нормально. Мусабайларны борчыган тагын бер мәсьәлә, яңа заводта кемнәр эшләячәк? Общее штатное расписание будет составлять около 300 человек. Из них где-то 250 человек будет как раз с рабочей специальности. Это птичницы, операторы, электромонтеры, водители и обслуживающий персонал непосредственно в выращивании. Естественно, мы обращаем особое внимание на жителей Мусабай-Заводского сельского поселения. Эшкә алганда шулай күрше Бордобашы һәм Бордо авылларында яшәүчеләргә дә өстенлек биреләчәк. Мөселманнарга шунысын белү дә мөһим. Чаллы бройлер ишеннән дә ислам кануннары буенча хәләл ризык җитештерәме? Моны алар үз күзләре белән күрәчәк. Халыкка яңа заводның экология өчен зыянлы түгеллеге һәм башка өстенлекләрен күрсәтү өчен предприятиегә экскурсиялар да оештырыла. Шоғылда саламнан портрет ясаучы рәссамның күргәзмәсе эшлем салам картиналардан топланган бу уникаль күргәзмә Европейский мебель Сәүдә үзәгендә ачылды. Аларның авторы Никита Колесов, Россиядә табигый мәсьәләләрдән рәсем ясаучы бердән-бер рәссам. Күргәзмәне безнең иҗат төркеме дә карады. Саламнан ясалган бу портретлар чынлап та игътибарны җәлеп итә. Никита Колесов әлеге рәсем сәнгатендә мондый алып кулланучы белән бердән-бер рәссам. Башта ул тиешле формалар кисеп, аларны юка фанерага ябыштырам, өстенә лак белән каплый. Рәссам моның белән 5 ел дәвамында шөгыльләнә һәм осталыгы да артканнан-арта. Технику увидел у своего дяди. Вот. Он мне показал, как делать, но он показал мне, как делать цветы и природу. То есть я начал с этого, сейчас занимаюсь исключительно лицами. Никита үзе Воронеждан чаллыга ул үз эшләрен икенче тапкыр алып килгән. Никита был одним из участников нашей прошлой выставки «Каталог любви», которая проходила в картинной галерее. Работы у Никиты достаточно оригинальные, они нашли большой отклик у посетителей, многие интересовались техникой изготовления картины соломки, интересовались Никитой, его биографией, его творчеством. Чит шәһәр рәссамнары катнашындагы гадәти булмаган мондый күргәзмәләр чалларда да кызыксыну уята. Килүчеләр карап кына калмый, салам картиналарны сатып та ала. Мисал өчен күргәзмәне ачу тантанасында бер шәһәрдәшебез 25 мең сумга Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиевның портретын сатып алды. Никита Колесовның эшләрен 27 августка кадәр иртәнге 10-нан кичке 8-гә кадәр килеп күрергә, сатып алырга була. Керү ирекле. Бу сезгә искрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Это обычный магазин инструментов. А это 45 тысяч товаров в наличии и реально низкие цены на все инструменты.ру. Например, шуруповерт Hitachi всего за 4990. Все инструменты.ру. Успей купить с выгодой. Какой выбрать ресторан? Где заказать дешевое такси? Звони на 09 с домашнего телефона или с мобильного набирай 0752. А теперь еще и электронная карта Республики Татарстан по товарам и услугам на сайте es09.ru.